Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Бүген инде дәрес гомера турында була. Кыска гына гомерны туган бер анатам. Шуның белән гомера тәмам була. Аннары без күчәбез хаҗ гамәленә иншаллах. Ягъни гомераны беренче без миқатта ихрамга керәбез. Менә монда язылган 130-нчы биттә миқатлар ихрамга керү өчен махсус урыннар дигән. Мәдинәдән килү хаҗиларга кем Мәдинәдән килә, кем Ирактан килә, кем Шәмнән килә, Шам инде ул Сириядән, кем Нәҗ ягыннан килүчеләр бар, кем Йемен ягыннан килүчеләр бар. Кемдер самолет белән хатташа. Менә шушы миқатта без туктыйбыз. Әмма самолетта очканда без туктый алмыйбыз. Самолетта очканда без самолет эчендә шушы миқатка җитү белән без ихрамга керәбез. Менә миқатта ихрамга керү. Миқатта без туктыйбыз. Анда инде без душевой кабинкага керәбез. Анда гүсел алабыз, тахарат алабыз, кырынабыз, анда менә чәчләрне анда алабыз, кемнең чәчне ала инде анда. Менә миқатта шундый эшләр эшләнә. Андары без ният кылабыз. Ләббәйк Аллаһумма гумрата дип. Ләббәйк Аллаһумма гумрата без тел белән әйтәбез. Ният кылабыз, без кем өчен шушы гомраны кылабыз. Әлбәттә, кем әле беренче тапкыр гомрга бара, ул кеше өчен ниятли алмый. Ул ниятли үзе өчен. Үзе өчен ниятли. Менә икенче ният кылу. Ләббәйк Аллаһумма гумрата дип. Всё, ният кылды. Бу уже ихрамга керде. Ихрамга керү белән уже ихрамның тыюлары дигән. Ярамаган сүзләр сөйләү, талашу һәм бәхәсләшү, ауга чыгу яки хайваннарны үтерү, аучыга ауда ярдәм итү, тегелгән кием, перчатка, тубыкка кадәр аякны каплый торган аяк киеме кию. Бу инде ир кешеләргә. Башны яки битне каплау, хатын-кызларга да битне каплау тыела. Хуш буйлар куллану тыела. Тырнакларны яки чәчне кисү тыела. Хуш исләр сеңгән кием кию тыела. Менә шушы 9 әйбер тыела. Менә ният кылдык. Без уже всё ихрам эченә кердек дип чыга инде. Гомра состояние кердек. Безгә менә шушы 9 әйбер уже ярамый эшләргә. Аннары без әйтәбез тәлбия. Тәлбия ләббәйк Аллаһумма ләббәйк. Ләббәйк ла шарика ләк ләббәйк. Иннал хамда ван ниъмата ләк вал мулк ла шарика ләк. Я Аллаһ, менә мин синең каршында, сиңа тиңдәш булырлык бер ни зат юк. Барча мактау сиңа гына, барлык ниъмәт һәм хөкем синең кулында гына. Шундый мәгънәдә килә. Ләббәйкне без өйрәнсәк, тырышырга кирәк, мәгънәсен дә өйрәнергә. Тәрҗемәсен дә, мәгънәсен дә өйрәнергә безгә тырышырга кирәк. Чөнки без аны белергә тиеш, без нәрсә укыйбыз. Ләббәйк Аллаһумма ләббәйк. Я Раббым, менә мин синең каршында. Ягъни Аллаһ Тәгалә безне Коръәндә хаҗ кылырга чакырды. Без әйтәбез: "Я Раббым, менә син мине чакырды, менә мин сиңа җавап бирдем. Ләббәйк, менә мин синең каршында. Ла шарика ләк, синең тиңдәшең юк. Ләббәйк, менә мин синең каршында. Иннал хамда, сиңа бөтен мактау. Ва ниъмата, синең кулында бөтен ниъмәт. Ләка вал мулк, синең кулында бөтен патшалык. Ла шарика ләк, синең тиңдәшең юк." Ният кылдык, ләббәйк әйттек, тәлбия әйттек, дальше без киттек таваф кылырга. Ягъни без автобуста барганда, без инде самолетта барганда, иң беренче таваф алдыннан без гостиницада киләбез, бераз ял итеп алабыз. Чөнки сразу же юлдан таваф кылырга безгә бик авыр булачак. Анда арабызда өлкән кешеләр дә була. Шуның өчен бераз ял итеп алырга кирәк, берничә сәгать. Йоклап алырга кирәк. Андары без киттек таваф кылырга.
Менә Кәбатуллаһ тирәсе таваф кылу, тирәли таваф кылу дигән. Монда тавафта без башлыйбыз кара таштан. Менә кара таш. Янына киләбез, мөмкинчелек булмаса ерактан ук. Бисмиллаһи Аллаһу акбар дип кул белән әйтеп, ният кылабыз 7 круг таваф кылырга. И киттек, менә булай әйләнәбез против часовой стрелки. Киттек, Йемен почмагына хәтлек килеп җиттек, монда без әйтәбез Раббана. Раббана атина фид дунья хасанах ва фил ахирати хасанах ва кина газабаннар. Менә шушы Йемен почмагыннан кара ташка хәтле. Раббыбыз Аллаһ безгә бу дөнья нимәтләрен бир, безгә теге дөнья нимәтләрен, безнең тамак газапларынан сакла. Монда хәтлек килеп җиттек, тагын икенче кругка хәзер. Бисмиллаһи Аллаһу акбар дибез, киттек икенче круг. Нәкъ шулай ук әйләнәбез. Йемен почмагына хәтлек җиттек, Раббананы укыйбыз. Кара ташка килеп җиттек, Бисмиллаһи Аллаһу акбар дип өченче кругка ниятлибез. И так дальше продолжаем инде. Бөтен 7 әйләнеш круг шулай үтәбез. 7 кругны үткәч, менә монда макам Ибрагим бар. Аның артына басабыз. Әмма монда мөмкинчелек булмый басарга, монда кеше күп була. Без дальше анда кешеләр кая баса, шунда 2 рәкъгат нафил намазны укыйбыз. 2 рәкъгат нафил намазны укыйбыз. Беренче рәкъгатта Аль-Фатиха сүрәсеннән соң Аль-Кафирун уку сүннәт рекомендуется инде. Икенче рәкъгатта Аль-Фатиха укыганнан соң Кул хуаллаху ахад Аллаху самад дигән сүрәне укыйбыз. Шушы 2 рәкъгат намаз укыганнан соң, сәлам биргәннән соң без киттек Зәмзәм суы эчәргә. Зәмзәм суы эчер алдыннан без дуга кылабыз. Шифа сорыйбыз, дуга сорыйбыз. Әмма шуны белергә кирәк, Зәмзәм суы үзеннән сам по себе дава шифа бирми. Сам по себе җавап бирми дугага. Дугага җавап безгә Аллаһ бирә. Без шушы Зәмзәмне эчәбез, эчер алдыннан Аллаһтан дуга сорыйбыз. Аннары шушы Зәмзәм суы эчәбез. Зәмзәмнең аның үзенең тарихы бар. Аны инде Ибрагим пәйгамбәр үзенең хатыны Хаҗарны кечкенә сабый бала белән Исмәгыйль белән калдыра. Анда китеп бара. Анда инде Хаҗар Исмәгыйль белән анда Исмәгыйльне калдыра һәм ул китә 2 тау арасында инде. Аль-Марва, Ас-Сафа тауга менеп изли, су бер кая юк микән дип. Монда Аллаһ Тәгалә Җибраил фәрештәне җибәреп, канаты белән итә, и сугамы ничек булганда белмим, и аннан соң Зәмзәм суы чыга астан инде. Менә Зәмзәм суы шуннан күптән ничә мең ел элек инде ул Зәмзәм суы ана чыккан. Зәмзәм суы эчкәндә инде үзебез өчен дуга сорыйбыз, туганнар өчен дуга сорыйбыз, дөнья ахират өчен дуга сорыйбыз. Аннары соңгысы кара ташка йөз белән борылып, мөмкинлек булса уң кул белән орына һәм үбә. Соңыннан Сафа калкуына юнәлә. Ягъни менә монда кара таш бар. Кемнең мөмкинлеге бар, шунда барып, аны тота һәм үбә. Кемнең мөмкинчелеге юк икән, ул анда бармый инде. Аны калдыра, чөнки ул фарыз гамәл түгел, ул сүннәт. Тавафтан соң без киттек сагый кылабыз, сагый яласы. Иң беренче сагый яласына килгәч, Сафа тауына киләбез. Сафа Кәгъбәтуллаһ тарафына борылабыз. Һәм шундый дуга кылабыз, ягъни зикр укыйбыз. Ла илаха илляллаһ вахдаху ла шарика лах, лахул мульку ва лахул хамду ва хува аля кулли шайин кадир. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. Аллаһтан башка хак илаһ юк, ул бер ялгызы, һәм аңа тиңдәш булырлык зат юк. Барлык хөкем аның кулында, барча мактау фақат аңа гына. Ул бар нәрсәгә дә кудрәтле. Аллаһ Тәгаләдән башка бернинди хак илаһ юк. Ул бер үзе генә, ул үзенең биргән вәгъдәсенә торды, үзенең кулына ярдәм итте һәм бер үзе барлык кабиләләрне җиңде. Моның мәгънәсе шулай. Ягъни монда инде мәгънәсен укымасак та була, монда инде менә шушы арабча гына укысак, бер тапкыр укыдык, и Аллаһтан үзебезгә теләк телибез инде, дуга сорыйбыз. Үзебезгә нәрсә кирәк?
Аннары икенче тапкыр шуны укыдык, тагын дуга сорыйбыз Аллаһтан. Өченче тапкыр укыдык, все, дальше киттек. 3 тапкыр укыгач, менә шушы Ас-Сафа тавыннан Аль-Марва тавына без юнәләбез. И менә монда шундый урын бар, теге яшел лампа белән үтә торган. Анда ир кешеләр, ир-атлар инде, аны үтәләр йөгереп. Ә хатын-кыз шулай ук ничек барды, шулай бара, тәпиләп үтә инде. Шуны үткәннән соң Аль-Марва тавына киләбез, тагын шушы дуганы укыйбыз. Ла илаһа илlalloh вахдаху ла шарика ла, лахул мулку ва лахул хамду ва һуа ала кулли шайин кадир и так далее инде. Дуга кылабыз. Ягъни шушыннан укыгач без теләкләйбез. Тагын моны укыйбыз, тагын теләкләйбез, тагын укыйбыз, тагын теләкләйбез. 3 мәртәбә. И киттек, уже бу бер круг санала инде, бер круг. Хотя ул бер круг булмаса, бер как бы тапкыр барган кебек санала. И киттек, икенче кругка килеп чыга. Аль-Марва Сафадан. Монда хәле. Менә монда яшел лампаны үткәндә тоже ир кешеләр йөгереп үтә инде. Ас-Сафа туктадык, нәкъ шул дуганы укыйбыз. Киттек 3нче, 4нче, 5нче, 6нче, 7нче нәкъ шулай бөтен сагыйны үтәйбез шулай итеп. Шуннан соң үтәгәннән соң без чәчне кыскартабыз яки кырабыз. Хатын кызлар инде ул бер бармак итеп, бармак тирәсе кыскарта. Аңар инде кырга тыела, ярамый. Ир кеше яисә кыскарта, яисә кыра инде. Әмма кыру хадистә килә 3 мәртәбә савабы күбрәк. 3 мәртәбә савабы күбрәк. Кыру ир кешегә хәйлерәк була. Все, шушы нәрсәне үтәгәч, без гомра халәтеннән чыгабыз. Гомра халәтеннән чыгабыз. Һәм безнең анда күпмедер вакыт кала хаҗәхәтле. Кемнекедер бер атна, кемдер 10 көн булыр мөмкин, кемдер ничә көн, 5 көн анда. Шушы 5 көн эчендә, 7 көн эчендә безнең анда буш вакыт була. Шушы буш вакыт эчендә без нәрсә эшлибез? Күбрәк тырышырга кирәк таваф кылырга. Ягъни таваф, Кәбатулла тирәли әйләнү аерым бер гыйбадәт бар. Аерым бер гыйбадәт. Шушы гыйбадәтне без бер кая да эшли алмыйбыз. Без үзебезнең иләребездә Кәбатулла тирәли йөри алмыйбыз, чөнки монда Кәбатулла юк. Кәбатулла только именно Аль-Харам мәчетендә. Бердән-бер гыйбадәт кайда гына кыла алабыз без, ул шунда Кәбатуллада ат-таваф дигән инде. Тавафның савабы бер адым өчен бер савап. Икенче хадистә килә бер адым өчен 10 савап дип. Шуның өчен күбрәк тырышырга кирәк таваф кылырга. Инде без көненә инде бер тапкыр таваф кыла алабыз. Но кем физик яктан көчле икән, тагын булдыра ала икән, ул мөмкин тагын 2 тапкыр таваф кылырга. 7 тапкыр әйләнде икән, ният кыла, тагын таваф кыла, тагын 7 тапкыр әйләнә. Менә шундый мөмкинчелек булса, без шулай итеп эшлибез. Субханакаллаһу бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.